Скажите пару слов. Марат Гыйльфанов суд залына журналистлар кірүүгө капюшонын кийип койду һәм бу якка карамаска тырышты. Сурауларга жооп берүүдөн гомумән баш тартты. Ара-тирә адвокатлары белән генә аралашып алды. Бүген Совет районы судында аның тикшерүү барышында кайда булачагын хәл иттеләр. Казан ат спорты комплексы директоры элеккеге эше буенча зур суммада акча үзләштерүдә гаепләнә. Расследуется уголовное дело в отношении Гыйльфанова Марата Айдаровича. Гыйльфанов Маратка карата җинаять эше 159 маддәнең 4нче бүлеге буенча кузгатылды. Аның катнашы җинаять эше материаллары белән раслана. Шаһитлар күрсәтмәсе, дәлилләр бар. Тикшерүчеләр фаразлавынча, Марат Гыйльфанов Казанның тыкымлы атлар заводында эшләгәндә 2018дән 2020 елга кадәр үз вазифасыннан файдаланып дәүләт акчалары үзләштергән. Ялган финанс хуҗалык документлары ясап, субсидия алу өчен Татарстанның авыл хуҗалыгы министрлыгына тапшырган. Янәсе ул сумма тыкымлы атлар алуга тотыла. Тикшерүчеләр республикага китерелгән зыянны 8 миллион 900 мең сум дип бәяле. Алар фаразлавынча, Марат Гыйльфанов әлеге җинаятны, әлегә билгесез булган затлар белән бергә кылган. Әлеге чорда ул Казандагы ат үрчетүче завод директоры булып эшли. Былтыр исә әлеге оешма ябылган. Марат Гыйльфанов гаебен танымый. Бүген тикшерүчеләр судтан аны изоляторда калдыруны сорады. Установлено, что собственность Гыйльфанова и его супруги. Гыйльфановның бер кайда да эшләми торган хатыны исемендә берничә күчемсез милек объекты бар. Бу фатирлар һәм йортлар. Тикшерү әлеге милек җинаятьчел юл белән алынган дип саный. Шуңа Гыйльфановны тикшерү барышында 4 июньгә кадәр сак астында тотуны сорыйбыз. Полученное в результате совершения преступления. В связи с чем, Ваша честь, ходатайство прошу удовлетворить и избрать в отношении Гыйльфанова меры пресечения в виде заключения под стражу на срок предварительного следствия. Моны Марат Гыйльфанов элек эшләгән хезмәттәшләренә басым ясый алмасын өчен кирәк дип аңлаталар. Ул үзе СИЗОга җибәрүгә каршы. Прошу отказать следствию. Тикшерүчеләр гаризасын кире кагуыгызны сорыйм. Сәламәтлегем какшап тора, 3 балам бар. Беркемгә дә басым ясарга җыенмыйм. Качып китү уемда юк. Прокуратура вәкиле аны өй арестына җибәрүләрен сорый. Марат Гыйльфанов хукукларын суд залында бер юлы 2 адвокат яклый. Тикшерүче белән дәүләт гаепләүчесе фикерләренең туры килмәвен исәпкә алып, алар судтан чит илгә чыгармау яки билгеле бер эшләр башкаруны тыюны сорый. Карар чыгарганда судья тикшерүчеләр ягына басты һәм Марат Гыйльфановны изоляторга җибәрде. Меры пресечения в виде заключения под стражу с содержанием ФКУ СИЗО номер 1 на срок 1 месяц 30 суток, то есть до 4 июня 2023 года. Марат Гыйльфановның гаебе дәлилләнгән очракта 10 елга кадәр ирегеннән мәхрүм итәргә мөмкиннәр. Рания Абдрахманова, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа гасыр каналы.